Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда атна вакыйгалары белән таныштырып баручы атналы күзәтү тапшыруы. Студияда Осу Шагидуллина. Яз айларында юл идарәсе хезмәткәрләре юлларны төзекләндерү эшенә керешәләр. Чокырларны ямау эшенең барышы белән Ленар Гелязов кызыксынды. Республика юлларында чокырларны ямау эшенә керештеләр. Арчада 26 марттан бирле юллар төзекләндерелә. Әлеге ремонт Татавтодорның Арча филиалы директоры урынбасары Ринат Салихов сүзләренә караганда, чокырларны ямау эше технологияләргә туры китерелеп башкарыла. Безнең Карамакта 440 чакрым юл бар Арча районында. Инде без шуларның берсе менә бүгенге көндә Арча Әтнә юлында юл төзекләндерү эшләре алып барабыз. Инде шулук булса ямочный ремонт эшләре, кайнар асфальт белән. Инде аннан башка безнең Казан-Малмыж юлында санация трещин дигән эштәре белән эштерен эшлибез. Инде ул булган ярыкларны мастика белән давалау дип әйтергә кирәк. Струйный инъекционный метод бар. Шулай ук инде ул менә бүгенге көндә Балташ ягында, шул Казан-Малмыж юлында эшли. Ул инде кичерәк булган чокырларны эмульсия һәм вакташ ярдәмендә тутырып кую, ватмыйча гына чокырны. Бу основной юл ямау эшләрен инде 1 июньгә хәтле бетерергә дип планлаштырабыз. Инде шул эшләрне тамамлаганнан соң разметка эшләре дә безнең арттан сразу эшләнәчәк. Моннан тыш бу елда районыбыз авыллары арасында юллар түшәү дәвам ителәчәк. 3 объект бар инде яңадан башлап, полностью бетерү эшләре белән бергә инде ул Казанбаш Көтек, Пишментау Иске Кенәр һәм Түбән Курса, Югары Курса юллары бар. Алар инде ФЦП программасы буенча төзелә торган юллар. Әлегә ямау эшләре белән бер рәттән юл читләрен чүп-чардан арындыру, автобус тукталышларын тәртипкә китерү кебек эшләр дә беренче чиратка куелган. Юл читләрен чистартуга килсәк, инде бүгенге көндә бик күп көч куелган ул эштеренә. Инде бик зур менә рәхмәт әйтәсе килә шул ук сельсоветларга. Инде алар ярдәме белән без менә шул ук бөтен авыл юлларын барсында җыеп бетерәбез инде Алла бирсә шушы көннәрдә. Бу көннәрдә Татавтодорның Арча филиалы дөрестән дә күп күләмле эш башкара. Юлларда ремонт эшләре бару һәм махсус техника эшләү сәбәпле автотранспорт рулендагыларга юлларда аеруча сак йөрергә киңәш ителә. Санитар-экологик 2 айлыгы дәвам итә. Әлеге 2 айлык кысаларында үткәрелүче чаралар белән сезне Рамил Мөхәтдинов һәм Ленар Гелязов таныштыра. Республика һәм район буенча санитар-экологик 2 айлык 15 апрельдән старт алды. Барлык оешма, предприятиеләр, бюджет учреждениеләре, шәхси хуҗалыклар көнкүреш куллану калдыкларыннан тирә-юньне җыештыруга керештеләр. Районда көндәлек куллану калдыклары махсус полигонга чыгарыла. Бүгенге көндә барлыгы 11 000 тоннадан артык чүп чыгарылган. Бу калдыклар таптатылып, тыгызланалар. Мы находимся на полигоне города Арска. Наша организация «Ожилкомплектсервис» обслуживает город Арск по вывозу и утилизации твердобытовых отходов. У нас на нашем балансе «Ожилкомплектсервис» имеется 3 КАМАЗа мусоровоза, 2 ГАЗ-53 мусоровоза, 1 53 с задней загрузкой и 2 бункеровоза. У каждой техники имеется свой маршрут. И вывоз и утилизация проводится ежедневно по каждому маршруту. В рамках двухмесячника санитарной очистки на полигон твердобытовых отходов принимается мусор со всего нашего города с очистки улиц, с очисткой придомовой территории. Конечно же, этот мусор принимается у нас, привозится на полигон и принимается, не взимая плату. В рамках двухмесячной санитарной очистки предприятия, организации любой формы собственности вывозят и очищают свой мусор с прилегающих и закрепленных улиц, с посадков, с парков и из домовых территорий.
Арча шәһәрендә санитар-экологик 2 айлыкка багышланган чаралар, эшләнгән эшләр байтак. Җыештыру, чистарту, даими өмәләр, агач утырту, матурлау, төзекләндерү дисеңме? 5 апрельдән тирә-ягыбызны тәртипкә китерү буенча 2 айлык игълан ителде. Без инде үз чиратыбызда 15 апрельне көтеп тормадык әлбәттә. Апрель башыннан ук чыгып, мөмкин булган урыннарда чистарту эшләрен башладык. Бу бик зур күләмле, күп көч сорый торган хезмәт. Шуңа күрә без бу эшләрдә бөтен оешма, предприятиеләрне җәлеп итәбез. Һәм инде менә теге күмәк файдалана торган урыннар, зеленый зоналар дип әйтәбез, яшел зоналарны чистартуда безгә инде шәһәрдәге уку йортлары, бюджет учреждениеләре, коллективлары зур ярдәм күрсәтә һәр елны. Быел да шулай итеп оештырдык. Бүгенге көндә инде күп урыннар чистартылды. Һәм шуны да билгеләп үтәргә кирәктер. Безнең соңгы елларда менә район, шәһәр җитәкчелеге һәм шушы экология хезмәтләре, тикшерүче, надзор ясаучы оешмалар белән ныклы эш алып бару нәтиҗәсендә шәһәр поселениесе тирәсендә безнең шушы җирлектә тиеш булмаган урынга кисәкли итеп чүп ташлау күренешләре бетте дип әйтергә була. Шишмәләр шәһәрдәге оешмаларга беркетелгән. Алар көче белән, алар ярдәме белән һәр елнан да ремонт, төзәтү эшләре, тәртипкә китерү эшләре алып барыла. Быел да шушы 15 майга кадәр без бу эшләрне башкарырга сөйләштек. Район буенча чисталыкны тәэмин итү безнең уртак бурычыбыз. Әйләнә-тирә мөхитне саклау, тәртиптә тоту экология һәм табигый байлыклар министрлыгы тарафыннан контрольдә тотыла. Экология министрлыгының Төньяк территориаль идарәсе 4 районны контроль астында тота. Бу безнең Арча районы, Кукмара, Балташ, Әтнә районнары. 2 айлыкка килгәндә бар районда да эш тиешле дәрәҗәдә оешкан дип әйтергә кирәк. Арча районында дип әйтсәк, планлы рәвештә рейдларга чыгабыз, авыл җирлекләрен тикшерәбез. Арчада яшелләндерү төгәлләнеп килү алдында дип әйтергә кирәк, чистартыну төгәлләнеп килү алдында дип әйтергә кирәк. Соңгы 2 ел эчендә безнең Арча районында зур шүплекләр барлыкка килмәде. Кичкенә, вак-төяк, физик затлар салган шүпләр белән көрәшәбез. Тимер юл да бар безнең проблемалар, анда төшәбез, анда чараларын күрәбез. Халыкка әйтәсе килгән сүз шул, безнең бункерлар, шүп салу урыннары бүгенге көндә җитәрлек, шүп салу бункерлары бар. Әмма мондый күренешләр бар. Бункер буш булса да, янында шүп ята, шүпне бункерга салмыйча кырыга салмауларын сорар идем. Рейдларга без үзебез генә чыкмыйбыз. Безнең рейдта күбесенчә санэпидстанция хезмәткәрләре, МЧС, пожарная служба һәм инде участковый белән җирлек башлыгы чыга. Без иң башта проблемалы урыннарны авыл советы җирлеге башлыгыннан сорыйбыз. Ул күрсәткән проблемалы урыннар булса, башта анда чыгабыз, аннары инде урамнардан, урам артларын, җырмакларны карап, анда шүп бармы, юкмы, тиешенчә чистартылганмы, инде чистартылмаган булса, без күрсәтмәләр бирәбез, срогын куеп, бу җирлекләрне шүптән арындырырга. Яки инде зур нарушение дип кабул итеп алсак, инде ул вакытта протокол төзелә. Протокол төзелгәннән соң физик затлар, юридик затлар, должностной лица дип әйтәбез инде, безгә чакыртыла һәм инде җәзасы бирелә. Рамил Мөхетдинов, Эльвир Тимашев, Раушан Набиуллин атналык күзәтү тапшыруы өчен.
Районыбыз халкы әйләнә-тирә мөхитне җыелган чүп-чардан арындырыр өчен кулларына себерке, көрәк һәм тырма кебек эш кораллары алып чистартуга кереште. Әмәдә халык күп, яше дә карты да тик тормый. Бар да җиң сызганып эшли. Бигрәк тә яшь буынның чисталык өчен көрәше сөендерә. Сегодняшняя задача – это привести в порядок аллею героев Советского Союза. Это у нас Арская средняя общеобразовательная школа номер 1 будет приводить в порядок. Аллею писателей и просветителей. Эта честь достанется для 5-й гимназии. Сегодня в этом участвуют члены штаба Молодой гвардии Единой России. Также в этом активное участие принимает Арские средние общеобразовательные школы, и в сельских школах также проводят уборку и чистку на своих местных обелисках. Сегодня мы, члены Молодой гвардии Единой России и школьники Арска, вспомнив призыв великого вождя народов Владимира Ульянова Ленина в стену субботник, вышли на улицы для продолжения традиций. Эш барышында арчабыз яшьләре Әфган кырында вафат булган батыр солдатларыбыз обелискі янына җыелдылар. Яу кырында ятып калганнарны 1 минут тынлык белән искә алып, венок куйдылар. Чара афганчыларга язылган шигырьләр һәм җырлар белән тәмамланды. Тик алар кайтырга ашыкмадылар, җыештыру эшләрен дәвам иттеләр. Ә без шул вакыт Арча мәдәният йорты хезмәткәрләренең тырышып агачлар утыртуларына шаһит булдык. Экологик 2 айлык барышында әмәләр әле бик күп үткәреләчәк. Чисталык ул безнең һәрберебезнең тәрбия дәрәҗәсен күрсәтә. Димәк, әйләнә-тирәне чүп-чардан арындыру эшендә һәрберебез намус белән катнашырга тиеш. Атналык күзәтү тапшыру өчен Ленар Гилязов, Раушан Набиуллин, Эльвир Тимашев. Супермаркеты Темле – это всегда свежие продукты, неизменно широкий ассортимент и очень вкусные цены. Только с 30 апреля по 2 мая конфеты «Неженка» 1 килограмм 89 рублей. Супермаркеты Темле – это всегда свежие продукты, неизменно широкий ассортимент и очень вкусные цены. Только с 30 апреля по 2 мая шашлык из свинины охлажденный 1 килограмм 189 рублей. Искәртеп үтәбез 28 апрель хезмәтне саклау көне. Әлеге көнгә багышланган чаралар районыбызда да үткәрелә. Хезмәтне саклау һәр предприятие, оешма, учреждениедә эшләүчеләрнең һәм җитәкчеләрнең уртак бурычы. 28 апрель Бөтендөнья хезмәтне саклау көненә багышланган чаралар, җыелышлар үткәрелә. Шундый төрдәге утырыш 25 апрельдә Арча сәнгать мәктәбендә үткәрелде. Монда районыбыздагы оешма, учреждениелар, авыл хуҗалыгы берләшмәләре җитәкчеләре җыйналды. Хезмәтне саклау буенча оешмалар арасында конкурслар, квартал сайын координацион совет утырышы үткәрелә дип белдерде Арча муниципаль район башкарма комитетының хезмәтне саклау белгече Мулла Әхмәт Әскәров. Республика күләмендә хезмәтне саклау буенча авыл хуҗалыгы берләшмәләре арасында 2нче дәрәҗәдәге диплом белән Татарстан агрофирмасы бүләкләнде. Һәр предприятиедә әгәр хезмәткәрләр саны 50-дән артса, аерым хезмәтне саклау белгече булырга тиеш. Әгәр булмаса, җитәкчене зур күләмдәге штраф көтә. Хезмәтне саклауга социаль страхованиегә күчерелгән акчаның 20%-ын куллана алабыз дип белдерде белгеч. 20% суммы перечислена в 2012 году. Использовать можно на обучение, на аттестацию рабочих мест, на проведение медосмотров, на покупку спецодежды. Вот. Все по охране туда. Эш урыннарын аттестацияләү буенча район прокуроры урынбасары үз фикерен җиткерде. Порядка 25 заявлений о понуждении организации провести аттестацию рабочих мест. Скажу откровенно, понимания в данном вопросе мы не находим. Когда мы встречаемся с руководителями, с ответственными должностными лицами, как правило, это оборачивается, зачем это нужно, это же бумага и так далее, и так далее.
Нет, это не бумага, это ваше отношение такое. Если вы к этим мероприятиям относитесь как лишь к бумаге, которые нужно сделать ради галочки, то, соответственно, ваше отношение такое, которое приводит к несчастным случаям на производстве. Хезмәтне саклауга салкын караш булган урыннарда профессиональ авырулар килеп чыга. Мәсәлән, узган елда Мәрҗани һәм Акбарс хуҗалыкларында 2 очрак булды. Җитәкчеләр хезмәткәрләрнең медицина күзәтүе үтүендә тәэмин итәргә тиешләр. 2005 елдан алып карасаң, ел сайын 2100-2200 кеше медицина күзәтүе узган. Узган елда булсан 768 генә, дип аз сызыклады Татарстан Республикасының Биектау районындагы Роспотребнадзор идарәсенең территориаль бүлеге баш белгече Фердинанд Газизов. Отрасли народного хозяйства не должен допускаться до вредных, опасных и тяжелых работ без проверки состояния здоровья. То есть врач-специалист дает допуск, может он работать во вредных, опасных условиях труда или не может. Шулай ук утырышта башка өлкә белгечләре дә үзләренең кыйммәтле киңәшләрен җиткерделәр. Рамил Мөхетдинов, Эльвир Тимашев, Раушан Набиуллин, атналык күзәтү тапшыруы өчен. Егерме 4 апрель көне Орчада универсиада дирекциясе вәкиле Гүзәл Габбасова булып китте. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Әлеге очрашуда универсиада дирекциясе вәкиле Гүзәл Габбасова, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Надия Мифтахетдинова, район һәм авыл мәктәпләреннән килгән физик тәрбия буенча укытучылар һәм спорт тренерлары катнашты. Очрашуда универсиадага кагылышлы сорауларга җавап бирелде. Универсиада дирекциясе вәкиле Гүзәл Габбасова сүзләренә караганда, мондый очрашуны республиканың барлык районнарында да башкару бурычы куелган. Мы сейчас ездим по всем районам нашей республики, ознакомить жителей о предстоящей Всемирной летней универсиаде, потому что, конечно, все слышали об этих играх, об универсиаде, каждый непосредственно принимал, может быть, участие, но не все, наверное, владеют информацией о том, что есть 27 видов спорта, что билеты действительно доступны, что очень демократичные цены, что каждый может пойти и, собственно, по цене плитки шоколада купить некоторые билеты и прийти на соревнования. Разработана специально очень демократичная ценовая политика, чтобы этот праздник был доступен для каждого жителя нашей республики, потому что это праздник прежде всего для жителей. Это, конечно же, и для спортсменов, и для туристов, но прежде всего для жителей нашей республики. Ценовая политика от 30 до 300 рублей на спортивные мероприятия, от 1000 до 1800 рублей на церемонию открытия. То есть билеты доступны, каждый может их приобрести и насладиться мировыми событиями. Раушан Набиуллин, Эльвир Тимашев, Арча, атналык күзәтү тапшыруы өчен Казан арты музее. Егерме 4 апрель көне Орчаның Казан арты тарих-этнография музеенда Моңлы сазым дип исемләнгән әдәби-музыкаль кичә булып үтте. Кичәнең күңелле мизгелләре белән Раушан Набиуллин таныштыра. Апрель айы ул Тукай айы. Арчабызда ел сайын диярлек апрель айында Тукайга багышланган чаралар уза. Моңлы сазым дип аталган әдәби-музыкаль кичә Казан арты музеенда 2нче тапкыр үткәрелеп килә. Катнашучыларга килгәндә, әлеге кичәдә Арча районыннан һәм авылларыннан барлык мәктәпләрдә катнашты. Кагыйда буенча һәрбер мәктәптән берәр укучы катнашырга тиеш. Әлеге кичә Габдулла Тукайның иҗатына багышланып оештырылды. Чарада Габдулла Тукайның сүзләренә язылган җырлар җырланылды, шигырьләр сөйләнелде. Моңлы сазым дип аталган әдәби-музыкаль кичәнең оештыручысы Казан арты музеенның туган якны өйрәнү бүлеге мөдире Ленар Губайдуллин сүзләренә караганда, Моңлы сазым дип аталган әдәби-музыкаль кичәне традиция буенча ел сайын үткәрергә дигән карар кабул ителгән. Менә инде тарихтан билгеле булганча, 20-нчы йөз башында Россия империясендә яшәүче татарларда һәм 20-нчы 30-нчы елларда бөтен дөнья татарларында, ягъни Кытай татарларында, Германиядә яшәүче татарларда, ягъни Варшавада, Финляндиядә, ягъни татар халкы кайда гына яшәмәсен, апрель айында Тукай кичәсен үткәргән. Безнең дә менә шу Тукай кичәләре менә шундый, ничек безнең менә Тукай туган җирдә Арчада шушы Тукай кичәләрен яңартып җибәрмәскә икән дигән сорау туды. Ягъни менә шу кичәнең дә төп максаты ул шушы элеккеге традицияны яңартып җибәрү, ягъни Тукай кичәләрен оештыру традициясен яңартып җибәрү. Ягъни бөтен дөнья татар халкы Тукай кичәләрен оештырганда, ул Арчада булырга тиеш, ягъни Тукайның туган җирендә булырга тиеш. Икенчедән инде бу кичәнең оештыруның максаты ул Габдулла Тукай шәхсенә
һәм аның иҗатына укучыларда мәхәббәт тәрбияләү, ягъни монда килгән укучылар Тукай иҗатын, аның шигырьләрен яклап, күпмедер дәрәҗәдә Тукайның әсәрләрен хәтерләрендә калдыралар. Шул. Инде безнең монда район күләменнән бар мәктәп укучылар да диярлек җыелдылар һәм үзләренең җырларын, Тукай шигыренә язылган җырларны һәм шигырьләрне башкаралар. Шулай ук безнең күргәзмәләр залында Тукай әсәрләре нигезендә иҗат ителгән күргәзмәдә эшли. Теләгән кеше шу күргәзмәдәге рәсемнәр белән таныша ала. Раушан Нәбиуллин, Эльвир Тимашев, Арча атналык күзәтү тапшыру өчен Казан арты музее. Хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны алга таба агым тапшыруы белән дәвам итәбез. Тапшыруда Зөлфия Хәкимова җитәкчелегендәге 3-нче номерлы Башакчык балалар бакчасында Габдулла Тукайның туган көне уңаеннан үткәрелгән бәйрәм кичәсеннән репортаж тәкъдим итәрбез. Кичә бәйрәмгә чакырулы кунакларның чыгышларыннан башланып китте. Беренчеләрдән булып композитор, 200-гә якын музыкаль әсәр, җырлар, балладалар, 3 кантата, бер зур оратория авторы Роза Мөхәддинова балалар белән аралашты. Бала чагыннан кызыклы вакыйга сөйләде. Балалар бакчасына Булгар җыры дип исемләнгән ораториясе яздырылган 2 диск бүләк итте. Үзе язган җырларны да башкарды. Роза Мөхәддинованың әнисе, атаклы педагог, 2 дистәгә якын китаплар һәм дәреслекләр авторы Наҗия Пасаттарова балаларга багышлап язылган кызыклы шигырьләрен укыды. Балалар бакчасына ул Миләүшә чәчәген бүләк итте. Күренекле шәхесләр безнең белән дә аралашырга өлгерделәр. Алар үзләренең иҗади хыяллары белән уртаклаштылар. Габдулла Тукай шигыренә дигәндә, пока бер җырым бар. Балалар өчен яздым мин аны, мәктәп балалары өчен җыр йокысы дигән шигырьгә. Киләчәктә, Алла бирсә, Габдулла Тукайның китапларын алып, әле планнар бар иде безнең әни белән балалар өчен яңа җырлар язарга, детсад балалар өчен, мәктәп балалары өчен әни шигырьләр, мин җырларын язып, шул китапка кертергә дип уйлыйм мин яңа Тукай шигырьләренә җырлар язармын дип уйлыйм. Менә балаларга җырлар язу авырмы, әллә җиңелме киресенчә? Җиңелрәк дип уйлыйм мин. Теге зур әсәрләр язгач, менә кантаталар, ораториялар бик зур, бер саның 2 сәгать бара. Үзем турында әйтсәм инде, олылар өчен шигырьләр дә бик күп, поэмалар да бар. Хәзер повестлар яза башладым. Менә Марлы күлмәк дигән повестым, Еллар аша дигән повестым әзерләнде. Аннан соң Галия дигән повест әзерләнеп бетеп маташа. И балалар өчен элек чыккан Җидеуллар чатында дигән китабымда минем балалар өчен бар анда. Бу детсадка менә чакыру алганнан соң специально аерым аларга яздым мин. Токтайлы детсад балаларына аңлаешлырак булсын, шундый телдә языйм әле дип. И шундый теләк туды инде. Хәзер дәвам итәргә, балалар өчен язарга, балалар бакчалары өчен. Шуннан да әз шигырьләр дә, әз җырлар да, әз шуның өстендә икәүләп тә эшләрбез. Мин үзем
китап буларак шигырь китабы да әзерләрмен дип уй бар менә шундый. Кичәгә әйләнеп кайтсак, бәйрәм чын мәгънәсендә шигърият рухы белән сугарылган иде. Балалар Габдулла Тукайга туган телгә багышлап язылган шигырьләрне сөйләделәр. Бергәләшеп туган тел җырын башкардылар. Габдулла Тукай әкияте герое Шүрәленең кунакка килүе кичәне тагын да җанландырып җибәрде. Ул балалар белән бергә йөзек салыш уен уйнап, биеп алды. Уен барышында балалар җырлар, биюләр башкардылар, шигырьләр сөйләделәр, табышмакларга җаваплар да эзләделәр. Габдулла Тукай шигырьләрендәге геройлар булып киенгән балаларның чыгышы да беркемне дә битараф калдырмады. Meni oynasam kile, şu bunlarda yatasam, şunu oynasam kile. Al birer makmaydır, yaşlayızlığa gacay sızıkla sayıp katkaşı donar, ışığı lorgay sıkı. Beyzlerim, tübelim, sileşim, beybelim, muhazzem, yürüşüm, olmazsa silişim. Кеше тәрбияче Нурфия Әхмәтшина бишек җырын башкарды. Үз гомеренең 30 елын балаларга тәрбия бирүгә багышлаган. Бүгенге көндә районыбызда дини укулар оештыру буенча мөдир хезмәтен башкарган Рая Фәтхуллина башкаруындагы Су анасы әкиятен балалар тын да алмый тыңладылар. Мин суда кыйыннам, йитсәм, чәксенәттәм уйынкеләм, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә бер сәгать ярым кадәрле уйнагаш, инде шаят бер сәгатьсез тирләмәм дип уйлагаш, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем башым. Куркам үзем, әллә нидән. Юк янымда юлдашым. Бер вакыт китим дигәндә, төште күзем башына. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлә утыра тузгыган сачын тарак. Чачларын тарап күргәч, сикереп төште суга. Шунда да китте, тәмам юк булды күздән. Инде мин акырын гына килдем дә кирдем басмага. Җен оныткан ахры. Тарагы калган басмада. Әңгәмә барышында Рая ханым Фәтхуллина мондый шигърият бәйрәмнәренең, әдәби-музыкаль кичәләренең балаларга тәрбия бирүдә зур роль уйнаганын билгеләп үтте. Балалар бакчасы, балалар бакчасы ул ниндидер гыйлем бирү урнагына түгел, ул тәрбия учагы да. Чөнки әминә тәрбияче ул һөнәр генә түгел, ул Аллаһ Тәгаләдән бирелгән сәләт. Чөнки тәрбияче ул әдәп, әхлак тәрбияли. Һәм менә ул инде борын-борыннан калган гырыф гадәтләребезнең үлгеләрен балаларның күңелләренә сеңдереп, иман нурлары сеңдереп, шушы тәрбия бирә. Һәм менә балаларыбызда инде без иң беренче туган телебезгә, туган илебезгә мәхәббәт, телебезгә горурлану хисләре тәрбияләргә тиешбез. Менә ул безнең төп бурычыбыз булып тора. Менә бу бакчада тәрбия эшенә бик зур игътибар ителә, игътибар бирелә. Инде менә шушы тәрбия эшендә без үзебез халкыбызның әдәби мирасына таянабыз, әдәби мирасына. Менә Габдулла Тукайның багышланган кичә, Габдулла Тукайның шигырьләре, аның җырлары, ул инде һәр вакыт кешеләрне өметләндерә, нәрсәдәгәдер
аның моңнары безнең күңелләрдә бик нык саклана. Без аны һәр вакыт үстерергә, балаларга җиткерергә тиешлебез. Менә Тукайыбыз ул халкыбыз өчен бик күп, аз гына гомерендә дә бик күп ис калдырган кеше. Без инде менә Тукай белән яшәдек, Тукай белән яшибез һәм инде шушыны балаларыбызга җиткерү төп бурыч. Әлхәмдүлилләh. Менә бүгенге кичә бездә Габдулла Тукайның bütün тормыш юлын, аның халкына нинди зур хезмәт күрсәтүен ачыклап күрсәтә. Менә балаларыбызга шушы мирасыбызны җиткерүнең бер төре булып тора. Алып баручылар, тәрбиячеләр Найла Әхлиева һәм Резидә Галимҗановалар Габдулла Тукайның бала чагы турында бик күп мәгълүматлар бирделәр. Гомумән, Арчаның 3нче номерлы балалар бакчасында татар телен өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Биредә белемле һәм тәҗрибәле тәрбиячеләр хезмәт куя. Ел тәрбиячесе 2013 бәйгесендә катнашучы 19 елга якын гомерен мөгаллимә һәм тәрбияче хезмәтенә багышланган Раушания Зайнуллина үзе дә Габдулла Тукай иҗатына мәхәббәте зур булуын яшермәде. Габдулла Тукайның туган көне Габдулла Тукай айы дип саныйбыз. Без үзебезнең 3нче номерлы балалар бакчасында Габдулла Тукайның бәйрәменә зурлап әзерләнәбез. Һәр төркемдә Габдулла Тукайның шигырьләрен, әкиятләрен сөйлибез балаларга. Аларны рольләргә бүлеп уйныйбыз. Балаларда Габдулла Тукайның иҗатына кызыксыну, кечкенә яшьтән үк тәрбиялибез. Матур бер җәйге көн, истәл янында бер сабый бик бирелеп, планшетта кызыклы уен уйный. Шын күңел белән урыный ул, аямыйча үз-үзен, бик озак утырды, экраннан алмый күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыратышка кояш. И сабый, чык тышка, куй планшетың, күңелең аш. Җитте күп уйнадың, күзең бетәр, уйнасаң һаман. Планшет тора бара, зыянны бирер бигрәк яман. Кояшның бу сүзенә каршы җавабында бала. Планшетсыз һич тә чыкмыйм, чыксам уеным кала. Көн узын аның каршында утырып һәм тәм табам. Яңа сүрәтләр куеп, үз-үземә йөрәкләр җыям. Җитте балам, әзерлә дәресең, утырма уйнап һаман. Йыгыларны бирә алмассың, үкенерсең бер заман. Әнкәсенә каршы биргән җавабында бала, ашны китер монда гына, чыксам ачкам югала. Габдулла Тукайның туган көненә багышлап уздырылган кичә барышында балалар өчен заманча технологияләрдән интерактив тактада фотолар һәм Габдулла Тукай әсәрләренә иллюстрацияләр тәкъдим ителде. Балалар иллюстрацияләр аша әкият шигырьләрне тану буенча биремнәрне дә бик тиз үтәделәр. Шигърият бәйрәме бергәләшеп, аягүрә басып, туган телне җырлау белән йомгакланды. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез атналык күзәтү һәм агым тапшыруларын карадыгыз. Барыгызга да хәерле кичләр теләп, сезнең белән саубуллашабыз. Sahnada Alsu Vostok biюi bilan
Вот deyip ko'ya bit, ha. Sizga yoshadimi, qirg'izlar? Молодец. Men подружкамni unutdim men. Ha, подружкамni olib kelaman da. Mana mening подружкам. Молодец, endi u meni butun konsertlarda shulay выручать eta meni. Вот, bo'ldi. Тылсымлы кара кашыңа күзләр тимәсен берүк. Үстердеңме синан сыналарны зәмзәм сулары сибеп. Урыста була Брежнев, татарда безнең Шамкай. Сезнең алда Татарстан атказанган артисты, халык артисты Рәшид Шамкай. Hayırlı kış, kaderli dostlar. Esselamu aleyküm, kaderli Müslüman kardeşler. Sığa sığuk koşka beyleneler. Sığa sığuk. Beylenip ve beyleneler şu koşka indi. Ne isterse eşlerge de bilgen yok. Ne? Başka bir yerek bulsa tağır bir çeşke koşka beyleneler. Boğmun uğramında, ben indi niçeler tebetkenim var, sizge de kilip etkenim vardır. Boğmun uğramında kızlar tartıp koruylar şu koşunu. Reşit abi bu senin üzerinin koşun mısın? Yapıştırıp girmeysin mi diyorlar. Buna bunda çıkkanda da ettiler bir tane. Siz nerede etmeden bir koş yapıştırır, nerede bir bidara ayga fıytıyız kardeşim. Elhamdülillah şükür eden bütün bereketimde üzerindeki bir sene yapıştırmağım diyeyim. Anara o şerefif, rahatlere indim inne külüp. Şamkay şimdi kolun koşlu yuka başlı dayı. Kolun koş yuka baş, ritması da kilip tıra bular bu beni maktap sili diysem. Ул мені хурлап сөйлей екен, юқа баш дегені мазға, кішкене, мазға yok, зихені yok, мен надан болып шығам енді. Онlara колхоз базарынан барам. Жәуіне тауыш ешітілі, ақырсы кассетасы саталар енді. Маймыл көрәсін кейсеп, топта Шамкайға қарады. Мысқыл етелер, маймылға шаталар. Әбет мен көбірек малай Шаймиевка шаған, сол шықарар. Aşağı kaçını işledim yani. Bu da denirse, bu da şeytanı. Ravi Şerefi künneşe. Künneşe figuradan künneşe. Şerefi'nin yüzünün figurası iki jirda da bir pomidor bitin. Hemen meskarası, billahi. Akvaramda Şam gibi, neçik künneşlisin şartlar. Ne şulay ettirip rehatleneler meni mıskılıydı. Bir vakitde şulay жиылдықта бір 5-6 маймыл кіші келдіріп береміз. Маймыл дегенім кем енді мил, Рави Шерафиев, Алмас Хамзин. Аннары біздің янда қысылып керек бір вақыт не? Теге ошибка природы, Камил Кәримов. Мутант. Әлі мені мысқыл етіп ятайна теге неде? Нәрсе, де? Мына әр бір кішінің өзінің хайван не бола бейді. Мына Шамкай дейді, сарық не? Әмин аждаха бейді. Мына сарық түгелмейді. Әлхамдулилlah, шүкір. Анары кете, не шушы, да, нарсы, дальше кете, зейні, жәвейд, ну, дальше кете, зей, шобылы, yok. Мына жымдайлар нәрселер силеп ерейлер. Олар силеген әйбірді силей башласам, мен әйме, бітін әхәтті кызара. Мен ұялчан артист, мен тынақ артист. Ғымымен. Ну, нәрсе силей, юк бренді әдем тілдіргір болады. Следователь сұрай, нәрсе дейді, ол сізге нендей мақсат білән соқты дейді. Ол меңа мақсат білән соқмады, ол меңа күрек білән соқты дейді. Анары біреулері пісілері шыр-шыр келе сегізлер тиресінде. Синат машины, көршілер айта, нешетесіз, пісігізді, нешетесіз. Юабыз. Ну, пісіне бізде юғалы, біз бұл қадли чинамы бетін, жанызғы жетіп, сіз соңынан сығасыз мысың дейді. Bir baba kile, vratçka, ne baba hallar niçe? Hallar bula yarı, elhamdülillahi şükür. Vallahi hallar niçe var. Tek buna yalğız yaşım, yüzüme 80 yaş. Cemaatim bir 5-6 yıl bakıya köştü. Bik ağır yaşarga, yalğız başım. No, mine kilirge riza bir yaşkine hatın, 27 yaşlı hatın. Yılgırgına, gayretliğine hatın. Bana sizin bilaki yaşarga kildim. Niçe gerek biter iken bu hal?
Әйе. Врач әйтә, бабай, рисковать итәсең бит. Ничек рисковать итәм? Бабай, бу бит үлем китем белән бетүе бар ди. Ничек инде үлем китем белән бетсен? Менә сиңа 80, тегәргә 27 дисең, гайрәтле генә дисең. Бабай, бу бит үлем китем белән бетүе бар. Бабай әйтә, үлсә үлә инде, тәкъдирендә язган нишләтим инде. Тагын бер бабай килә, врачка. Бабай, хәлләр ничек? Хәлләр булай, алхамдулиллаһи шөкер, ярый, әйбәт. Үземә 80, хатынга 18, между прочим, бәбәй китәбез. Врач әйтә, бабай, юк сөйләмә. Сиңа 80, хатынга 18. Бу дингә дә, фәнгә дә сыя торган нәрсә түгел. Улы кешегә килешми, понимаешь, анда юк бар, пустой сүз сөйләшеп йөреп. Бабай әйтә, барып тикшереп карагыздан бердәтеп тибенеп ята, между прочим. Малай Атнауын көннән шыға зүзиден күрсәттілер ди. Бабай мен сиңа бір сөйлемәле дип врач әйтә. Менә охотник китә охотыга, аучы ауга китә. Бик ашыгычлар күрәсең, мылтык урынына зунтик ала ди. Барып керә кара орманга, барып керсә тегенең каршына галәмәт зур аю килеп чыга ди. Бу зунтикны сөйрәп чыгара да, төзидә кнопкасына баса да, зунтик шалт итеп ачыла да, 400 килограммны аю рүс итеп җиргә авады. Бабай диккать белән тыңлап тора да, караны ниме икән? Читтән берәрсе атмады микән? Бабай берәрсе әйтә. Мин дә шуны әйтәм, шул читтән берәрсе шапылдатмады микән дип. Размештасы, каямында миңа тартымрак кешеләр бармы? 45-тә тирән йокыга тала. Мин үзем турыда әйтмим, мин уялчан артист, тыйнак артист. Ну, ни? Менә аны берләр сөйләргә уялам дидем бит. Анда бер банкет бар инде. Банкет бик әйбәт. Шунда бер улы кеше диген, яшь кенә кыз белән танцевать итәләр булар. Бу кыз сезгә ничә яшь? Ну, теге әйтә, теге мужик әйтә. Ирләрнең дә яшен әйтергә уяла торган вакыт җитә инде ди. Ну шулай да сезгә ничә яшь? Ну 70ләр дип алыгыз ди бу мужик әйтә. Бу кыз әйтә, мин сезгә бирмәс идем ди. Бу мужик әйтә, миңа хәзер кирәкми дә инде ди. Татарстанның халык артисты Рашид Шамтай. Шушындайларны сөйлиләр, менә ярар, менә ни инде. Кем? Алмаз Хәмзин. Алмаз бит инде үзе композитор, үзе ни инде шигырьләр язган, ниләр, тигезмәсен монысы. Бу сөйләп ята бит Нефтекамскийда. Ну ни? Безнең ирләрнең прописка диванда бит инде ди. Диванда. Хатыны тегендә идән юа икән. Бу мужик торганда, "Ала, комбайның нанаңыз." Хәзер булар инде яшәрәк кешеләр булалар күрәсең. Йокларга яткач, бу мужик әйтә, "Карчык, җаный, комбайның минем якка бұрады ди." Хатын әйтә, "Хәзер ди, синең бер кипкән башагың өчен комбайн кабызып тормыйм әле" дип әйтә. Ужас. Әле шушыны халыкка сөйләргә ярый. Әллә нәрсә уйлаулары бар. Бундай әллә кемнәр бар бит, Алла сакласын. Ике хатын сөйләшәләр. Ничегрәк яшисез? Монда мин мәртәбә сөйләп киткәнмендер инде. Шулай да барыбер бөтенесе дә картыңлап бетермә. Шуның өчен сөйлим барында. Ничегрәк яшисез? Әйбәт яшибез, алхамдулиллаһи шөкер. Ой, Алла сездән акча яшиләр дип ишеттем. Юк, әйбәт яшибез. Күгәрченнәрчә гөр киләбез. Тәрәзәдән әле беребез ачып чыга, әле беребез ачып чыга. Китереп мансыздан куя барасың. Мужик куймаясың. Хатыны чыгады хәзер. Булай иттерделәр. Җәелеп ятма дигән сүз. Мужик куймаясы хатыны чыга. Каралы бәрәгә бишергән кирәк тизрәк хәнәр килештәнне булыр. Хәзер бер ике кодап калганда кирәкне. Яра шунда пакага яратыр пака. Хәзер дип әйтәм бит инде бер ике кодап калгандыр. Яра шунда пакага араны сатын. Сиңа да пакага дип килгән 35 ел буе эшереләп дип Алла сакласын. Татарстанның халык артисты Рашид Шамтай.
Sahnede matur sandıgaç tavuşlu Önce Şaymurзина. Karşı alınız dostlar. Ballaşan sokumaklarını urapı koydasın dile Ona büsken pişenilikte jilek jiyasın dile Kışağını dair gelen bir kulak gidesin dile İşte pişken kabardım anana vazitesim dile Engeyimden kışağın dair gelen esim dile Özünü paradalımın arı vurip sütesim dile Engeyimden kışağında iyi gelen esim dile Özünü paradalımın arı vurip sütesim dile İniş kıyılarına düşüp suda yüzesim dile İşkine kılın şak bulup yıgırıp kaydasım dile Mektep yıllarına kaydıp şayanı bulasım dile İnlerime dişler astı bu kapı kaydasım dile Oğlumdan dağlarında şana şuasım dile Kızığa katıp bala şaka kaydıp dilesim dile Oğlumdan dağlarında şana şuasım dile Kızığa katıp bala şaka kaydıp dilesim dile Kışağında iri gelen esim dile Özünü paradalımın arı vurup sütesim dile Ağımın dağlarında şana şuasım dile Kızığa katıp ulaşana kaydıp dilesim dile Engeyimden kışağında iri gelen esim dile Özünü paradalımın arı vurup sütesim dile Ağımın dağlarında şana şuasım dile Kızığa katıp ulaşana kaydıp dilesim dile Kızığa katıp ulaşana kaydıp dilesim dile Kızığa katıp ulaşana kaydıp dilesim dile Yese gülüm Бик зур рәхмәт, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Әлегенә сезнең өчен Гәүһәрия Вәлиуллина сүзләренә Альфред Якшембетов иҗат иткән "Бала чагым сукмаклары" дигән җыр яңгырады. Хәзер башкарачак җырым шушы залда утырган барлык газиз әниләребез сезнең өчен. Сезне барыгызны да үткән 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән чын күңелемнән котлыйсым килә. Барлык әниләргә дә исәнлек, саулык, озын гомер, һәрвакытта безнең йортыбызның кояшы булып балкыгыз. Сезнең өчен әнкәемнең җылы куллары. Күктән шатлык ява, бүләк ява әни, бүген синең туган көнеңдә. Ләкин синең өчен кадерле бүләк, балаларың янында бүген дә. Чәчләремне сыйпап алсын әле, әниемнең назлы җылы куллары, бәйрәм шатлыклары нурында Sağlık kayıtlı kız hem uğurları Çeşlerimde sip olsun Enimden nazlı şılı kulları Beyrim şaplıkları nuru dağlaşıp Sağlık kayıtlı kız hem uğurları
ortakları nurunda kılaşıp sallıp kaytlı kısmemulları sallıp kaytlı kısmemulları Бик зур рәхмәт. Хәзер сезнең өчен үземнең күптән түгел генә иҗат иткән җырларымның берсен башкарып китәм. Туган көн. Барлык залда утырган туган көннәрен үткәрүчеләрне, киләсе туган көннәре, үткән туган көннәре белән чын күңел белән котлыйм. Сезнең өчен туган көн җыры. Рөстәм Закуан сүзләренә Альфред Якшинбеков иҗат иткән җыр. Her yılına tuğan gün alıp gelsin sina şaptıklarının barık yağmasın Tuğanışlar gına yıldaşı bulsun sina Bayrak hazret işi kalmasın Tuğan tümkile yıla dik bir gene Sünüp sünüp yaşasın gülgene Dünyanı yaratıp tuğan seni bu jide Kızlar tuğanlar bile birge tuğan tümkile yıla dik bir gene Sünüp sünüp yaşasın gülgene Dünyanı yaratıp tuğan seni bu jide Kızlar tuğanlar bile birge Tuğan köyde yazın izleteleklerinin İnaturlar şanla yakını Yüreğe vesile menge sürülmesin Mehbettin kaynar yakını Tuğan köyde yılatik bir gene Sürülüp sürülüp yaşasın gülgene Dünyanı yaratıp tuğan seni bu jide Kızlar tuğanlar bile birge Her yılına tuğan gün alıp gelsin sina Şaptıklarının barı dik yağmasın Tuğanışlar gına yıldaşı bulsun sina Bayrağı hasret işi kalmasın Tuğan tümkile yıla dik bir gene Sürüp sürüp yaşasın gülgene Dünyanı yaratıp tuğan seni bu jide Kızlar tuğanlar bile birge tuğan tümkile yıla dik bir gene Sürüp sürüp yaşasın gülgene Dünyanı yaratıp tuğan seni bu jide Kızlar tuğanlar bile birge Dünyanı yaratıp tuğan seni bu jide Kızlar tuğanlar bile birge Kızlar tuğanlar bile birge Önce Şaynur Zina.